Яблоко фиркасы активистлары Федерация шурасының һәр канунны карауга уртача 5 кенә минут вакыт бүлүенә ризасызлык белдереп, безгә мондый алак-шалак эшегез кирәкми дигән шигар белән бер кешелек протест чарасы уздырды. Пикетка чыгучылар фикеренчә, мондый тизлек белән эшләү Федерация шурасының кануннар турында уйлап та тормыйча хуплап кына утыручы әрәм тамак булуын раслый. Бүген язгы сессиядә соңгы утырышында ялга китәргә ашыгучы сенаторлар 85 канунны расларга тиеш иде. Босния баш каласы Сараевода Сребреницада үтерелгән күптән түгел табылган 175 кешенең мәете калдыкларын алып барган машиналар янына чәчәкләр китерелде. Яңа гына табылган бу калдыклар Сребреницадагы мемориал каберлеккә җирләнәчәк. 11 июль 1995 елда Сребреница авылында үтерелгән мөселман ир-егетләр искә алына. 8000 кешенең 4/3 өлеше җирләнде, аларның кемнәр булуы ачыкланды. Гыйракта сугышчылар илнең төньяк көнчыгышындагы Тикрит шәһәренең бирелешен үз контролена алуларын белдерде. Алар тараткан видеода сугышчылар бәрелешләрдә оттырып чигенергә мәҗбүр булган гыйрак көчләренең коралларын һәм машиналарын җыя. Үзләрен ислам дәүләте дип игълан иткән сугышчылар Гыйракның төньяк һәм үзәк өлешләрен үз контролена алгач 100 мең кеше ул төбәктән китте. Пакистанның Хибер Пахтунва вилаятендә иң зур 3 хастаханәдә 4 кешенең үлеменнән соң гадәттән тыш вазгыять игълан ителде. Кырым Конго вирусы дип аталган әлеге йогышлы чирне талпаннар тарата. Вафат булганнарның барысы да Әфганстан ватандашлары. Кизүне юктырган тагын 8 авыру башкалардан читтә тотыла. Шулук Пакистанда Төньяк Вазиристандагы көч кулланудан качкан хатын-кызлар рәсмиләр вәгъдә иткән акча һәм ярдәмне ала алмауына зарлана. Азатлыкның Машал радиосына бер рәсми вәкил хатын-кызларга көндәлек акча яки ашамлыкларга карточкалар бирмәскә кушылды дип белдерде. Төньяк Вазиристаннан киткән качаклар саны 700 меңләп дип исәпләнә. БМОның Әфганстанга ярдәм итү миссиясе хәбәр итүенчә, 2014 елның 1-6 аенда тыныч халык арасында узган ел белән чагыштырганда үлүчеләр 24% арткан. 1 гыйнвардан 30 июньгә кадәр Әфганстанда хәрбиләр һәм хәрби чараларга катнашы булмаган 1564 кеше үлгән. БМО кеше хукуклары вәкиле Жоржет Ганюн көч куллану еш кына җәмәгатьчелек урыннары һәм кешеләр яшәгән җирләрдә була, рәсмиләр халыкны көч кулланудан сакларга тиеш дип белдерде.